Алмазны татарча матур итеп сөйләшергә өйрәтмәгәннәр мәллә. Ник алай дип әйтәсез? Өйрәткәннәр. Ул бит Әтнә районы Яңгашаша авылында үткәрә торган иде җәй көннәрен. Ә ул авылда татарча гына сөйләшәләр. Алмазыгыз бик усал. Телефоннарына шалтыраттым. Нәрсәдер акырды да, рәхмәт дип трубканы ташлады. Монсы тагын нәрсә дигән сүз? Минем улым берничек тә усал була алмый. Ул бик юаш, акыллы. Алмазның көлүе балаларымны куркыта. Ничек инде? Куркытмый. Ул бик матур елмаеп кына тора минем улым. Алмазга бераз ябыгырга кирәк дигәндә. Юк, минем улым булай да бик матур. Шундый гына булып торсын. Аллага шөкер. Нигә Алмаз гел башкаларны бүлдерә? Ләйсән белән Булатны да тыңлый алмыйбыз. Анда минем улыма әйтергә сүз бирмиләр дә, һаман Булат та Ләйсән генә сөйли.